إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له واشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد Барча мактау хәмед сәнәләр, шушы аләмнәрне идарә итеп торучы, төрледән төрле безгә ризыклар биреп торучы Раббыбыз Аллаһы Тәгаләнең бер үзенә генә тиешле. Түребездән чыккан салават шәрифләр дә сөекле пәйгамбер саллаллаху рухына, аның әһлел бәйтенә барып ирешсә иде. Әлхәмдүлилләһ дип Аллаһы Тәгаләне тагын бер кабат мактыйбыз, атнаның иң хәерле җомга көненә ирештергән өчен. Һәм шушы көндә дә иң беренче үземне, аннан соң сезне тәкъвалыкка, Аллаһы Тәгаләнең әҗер савабын өмет итеп изгелек кылырга һәм Аллаһы Тәгаләнең газабыннан куркып гөнаһлы, бозык гамәлләрдән тыелырга чакырам. Һәм Пәйгамбер саллаллаһу алейхи вәссәлам үзенең сахабаларын, үзенең өммәтен һәр вакытта да тырышты, өндәде, чакырды, җәннәтле булырга, игелекле гамәлләр кылырга һәм өйрәтеп калдырды үзенең күркәм сахих хәдисләрендә. Әгәр дә ди шушындый сыйфатлар белән сыйфатлансагыз ди, мин сезгә җәннәтне гарантиялыйм дип. Һәм менә безнең дә һәрбер мусульман иман әһеленең дә бу дөньяда да матур гына бәхетле тормыш кичереп, ахирәттә дә җәннәтле буласы килә. Һәм менә шуңа да Пәйгамбер саллаллаһу бер хәдисен сезгә дә сөйләп аңлатып китәсем килә. Пәйгамбер саллаллаһу әйтте, менә шушы 6 төр сыйфат белән сыйфатлансагыз ди, мин сезгә җәннәтне ди гарантиялыйм ди. Менә тормышта да шулай бит. Берәр техника алабыз икән, берәр җиһаз алабыз икән, берәр белгән кешедән, белгән сәүдәгәрдән, берәр кибет хуҗасыннан алабыз икән һәм әйтә икән, борчылма, шушы техникага, шушы җиһазга, мәсәлән, 5 ел, 3 ел, 1 ел гарантия бирәм дисә, без аңа ышанабыз шулай бит инде. Аннан алырга тырышабыз, чөнки беләбез, бу ышанычлы кеше. Әгәр дә ул әйтте икән, сүзендә тора. Әгәр дә чынлап та шушы җиһазы ватылды икән, бер шиксез инде, әгәр дә шушы вакыты чыкмады икән, миңа алыштырып бирәчәк яки яңадан бирәчәк гарантия. Шулай бит. Берәр товар алганда да без тырышабыз гарантиялыны алырга. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм дә менә шулай диде. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм ул бары тик дөресен генә сөйләүче. Шулай бит, ул ялганламый. Һәм әйтте, һәм ул әйткән сүзләр дә ул аның сүзләре түгел, ул вахи. Чөнки Пәйгамбәр Аллаһ субхана тәгалә Нәҗм сүрәсендә нәрсә ди? Ва ма янтику анил һава. Ул ди, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм үзеннән генә, үз теләге белән ди, үзенең нәфесеннән бер нәрсә дә әйтми ди. Илля вахью юха. Без иңдергән, Аллаһ Тәгалә әйтә, без иңдергән вахины гына сезгә җиткерә ди. Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең сахих хәдисе килә икән, бу шулай ук вахи. Иллә дә мәгәр Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм аша әйтелгән. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм дә әйтте, нәрсә диде? Муснад Имам Ахмад ибн Хиббан, Мустадрак аль-Хаким хәдисләр җыентыгында килә торган хәдистә нәрсә диде? Идману ли ситтән мин анфусикум ди. Үзегездән ди шушы 6 гамәлне эшләмәскә, шушы 6 гамәлне кылмаска гарантия бирәсез икән ди. Үзегезгә ди. Нәрсә диде? Адман лакумул җәннә. Мин сезгә ди җәннәтне гарантиялыйм ди. Менә шушы 6 сыйфатны үзегездә булдырмыйсыз икән, шулай бит инде. Киресенчә аның капма-каршысын булдырасыз икән, нәрсәләр ул? Хәзер аңа туктап китербез. Җәннәтле буласыз ди. Җәннәтне гарантиялыйм ди. Без башта инде шушы 6 сыйфатны санап китербез дә, аннары инде һәрберсен инде туктап, тагын да дәлилләп бәян кылырбыз. Иң беренче әйтә Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләм, "Усдуку иза хаддастум". Әгәр дә сөйләшәсез икән ди, дөресен генә сөйләгез ди. Сөйләргә булдыгыз икән, бераз сүз әйттегез икән ди, һәр вакытта ди сыдык. Дөрес сүз белән генә сөйләшегез ди. Ягъни беренче сыйфат, димәк нәрсә? Дөреслек. Ялган сыйфаты була икән, җәннәтнең гарантиясе бездән төшә. Икенче сыйфаты ва ауфу иза вааттум. Вәгъдә бирдегез икән ди, киләм, эшлим, яки килешү төзедегез, договор төзедегез ди, шулай үтәгез ди. Ва адду иза Уттимунтум, ягъни әгәр дә ди берәр нәрсәне әманәткә алдыгыз икән, әманәткә тапшырдылар икән, әманәтне үтәгез ди. Хыянәт кылмагыз ди. Вахфазу фуруҗакум. Җинси әгъзаларыгызны саклагыз ди. Вa'адду абсаракум. Күзләрегезне ди төшерегез ди. Харам, шулай бит инде, гаурәтле, фәхиш нәрсәләргә карамагыз. Ва куффу әйдиякум. Кулларыгызны ди тотыгыз ди. Саклагыз ди нәрсә башкаларга зыян китерүдән. Хәзер инде менә шушы хәдистәге алты сыйфатка без туктап китербез, тагын да тирәнрәк аңлатырбыз. Пәйгамбер саллаллаху алейһи әйтте, иң беренче сыйфат без җәннәтле буласыбыз килсә, үзебездә булдырырга тиешбез. Ул да булса сидку фил хадис. Сөйләшкәндә бары тик дөресен генә сөйләшергә. Ялганнан сакланырга. Менә шушы бәладән бүгенге көндә интегәбез. Чөнки шуның хәтле ялган күбәйде, телевизордан да сөйлиләр ялган, интернеттан да ялган хәбәрләр килә, шулай бит инде. Булмаганны булды диләр, булмаганны булды диләр. Һаман ялган. Шулай бит. Шушы ялган сәбәпле гади ялганламаган кеше дә интегә. Шушы алдакчы аферистлар, шулай бит инде. Менә чынлап торып пожарда яки анда операциягә мохтаҗ кайбер кешеләр Чынлап торып, бу кеше ярдәмгә мохтаҗ. Әмма ялганчылар аркасында без шушы ярдәмгә мохтаҗ кешегә дә акча җибәрергә, акча бирергә куркабыз. Ни өчен? Аферист түгел микән? Тагын алдаламыйлар микән? Моңа акчаны тапшырсам, кайтарыр микән? Ни сәбәпле? Ялган сәбәпле. Ялган шуңа элек күбәйде, кешедә ышаныч бетте бер-берсенә. Чөнки ялган диңгезендә коенабыз. Әмма Пәйгамбер саллаллаху нәрсә диде? Дөреслек ди, фә инна сидка яһди иләл бир. Дөреслектә ди, дөресен генә сөйләү, тугры булу, хаклыкны гына ирештерү. Ул ди тәкъвалыкка илтә ди. Бу кешене тәкъва кыла ди. Аллаһтан куркучы Аллаһның әҗер савабын теләп изгелек кылучы һәм гөнаһыннан куркып, әй газабыннан куркып гөнаһтан тыелучы итә ди. Ә ул ди, ва иннал бирра яһди иләл җәннә. Ә ул тәкъвалык ди аны ди җәннәткә илтә ди. Ва ма язалу ар-раджулу ясдуку ва тахарра сидка хатта юктабу инда Аллаһи сиддикан ди. Һәм кеше ди һәр вакытта да дөресен генә сөйли икән ди, Аллаһ каршында ул ди, иң тугры, дөресен генә сөйләүче дип язып куелыр ди. Аллаһ каршында син нинди ышанычлы кеше дип фәрештәләр язып куярлар ди. Карагыз, нинди зур дәрәҗә. Әйе, әйтәбез, кайберәүләрдән чыга, бүгенге көндә дөреслек белән генә яшәп булмый, әзрәк кенә ялганлап та җибәрергә кирәк диләр. Әмма Пәйгамбер саллаллаху икенче төрле әйтте. Дөресен сөйләү җәннәткә илтә диде. Ялганлау ди нәрсә ди? Гөнаһка илтә. Гөнаһ җәһәннәмгә илтә ди. Әйе, бар анда кайбер искәрмәләр, русча әйтсәк, исключениелар. Мәсәлән, гаиләдә рөхсәт ителә, хатын белән талаштың икән, теге матур булмаса да, матур инде син яратмасаң да яратам дип әйтергә. Шулай бит, гаиләдә рөхсәт ителә, гаиләне саклап калырга. Ике дусны, мәсәлән, татулаштырганда рөхсәт ителә. Ике кеше э, дошманлашты, талашты икән инде, тегесенә килеп әйтәсең, ул сине мактады, шулай дип әйтте дип, монсына барып әйтәсең, ул синең турында шундый матур сүзләр әйтте дип, дуслашыр өчен. Ягъни монда максат нәрсә? Бу ялганлаудан гаиләне дуслаштыру, татулаштыру, талак булмасын өчен шулай бит. Ике дусны шушы дошманлык тагын да үсеп, тагын да зур афәткә, тагын да зур кайгыга китермәсен өчен. Ә гадәттә болай көнкүрештә мусульман кешесе инде нишләргә тиеш? Ул дөресен генә сөйләргә. Әйе, авыр, һичшиксез. Әмма шушы хәдисләр белән җәннәтле буласыбыз килсә, шулай бит, исебезгә төшереп, без телебезне әзрәк кенә контрольгә алырга бурычлыбыз. Икенче сыйфат нәрсә диде? Вәгъдәлә, килешү, договорларны үтәү. Аллаһ субхана ва тааля менә Мәидә сүрәсендә дә әйтә: "Я әйюһәлләзина аману" ди. Эй иман китерүчеләр ди, әгәр дә сез Аллаһның барлыгына, берлегенә, үлгәннән соң терелүгә инандыгыз икән ди, нәрсә ди? Ауфу бил укуд. Килешүләрегезне үтәгез ди. Ягъни килешүләрегезгә тугры булыгыз ди. Галимнәр әйтә, сүз бирдең икән, син үтәргә тиешсең. Булдыра алмыйсың икән, өлгерә алмыйсың икән, нәрсә? Шалтыратып инде кисәтергә кирәк. Мин килә алмыйм, мин шулай дип. Бүгенге көндә менә бу әпәт, русча әйтсәк, беда афәт бит. Менә күпме кеше яза, менә ди, әҗәткә алып торган ди, ярты елга дип, шуның хәтлек сумма ди. Инде бер ел булды ди, һаман кайтармый ди, сөйләшеп кара әле ди, әйтеп кара әле ди, аят хәдисләр китерә әле ди, бәлки күңеле йомшап китеп кайтармас микән ди. Мин андый көтеп тә тора алам ди. Аның хәтле акчасы да кирәкми. Кешегә бит кайбер вакыт беләсезме, не то что менә э, сом теге ни э, үтәү диек. Кайбер вакытта кешегә бер ягымлы сүз җитми. Алар да әйтә, шалтыратып әйтсен инде, ярты ел узгач ди. Эй, абый, эй, дустым, мөмкинчелегем юк бит әле. Менә эшем бармый, булып чыкмады, мин уйлаган максатка ирешә алмадым. Көтеп тор инде тагын ярты ел. Көтеп тор тагын берничә ай, тырышам кайтарга дип, шулай дип әйтсә ди, бер ачуым чыкмас иде. Алай дип тә әйтми бит ди. Һәм күп шундыйлар. Менә айга бер булса, шундый сорау белән киләләр. Менә хәзрәт инде бер ел булды ди, түләми. Бер айга дип алганы өч ай булды инде ди. Аның ярар инде ди, түләми. Ким дигәндә шалтыратып әйтсен бит ди. Ярар, кисәктән генә 50 меңне түли алмый, но ул бит ди, ай сан 2000, 3000 булса да бит инде бирә ала бит ди. 2000, 3000 генә түләп барса да инде 10-20 меңен түләгән булыр иде бит ди. Шуңа күрә җәмәгать җиткерик, килешүләрне үти алмыйбыз икән аны, шалтыратыйк, кисәтик, мин иртәгә килә алмыйм. Мин вакытында әҗәтемне кайтара алмыйм. Хотя бы иренмик. Ә инде булдыра алам, миннән була дип алындык икән инде, эшләргә тырышырга кирәк. Бүгенге көндә шулай ук килешүләр үтәлми. Һәм өченчесе дә әманәткә тугры булу. Алдың икән үзеңә әманәт итеп, шулай бит. Мәсәлән, Казаннан биреп җибәрделәр ди монда авылга берәр нәрсә ди, әманәт итеп тапшыр шушы әйберне дип. Без инде әйткән кешегә алып кайтып бирергә мөмкин, тиешлебез. Болай карасан, бұл ай күп нәрсә безгә әманәт итеп тапшырылган. Безгә биргән Аллаһ Тәгалә шушы организмны да, шушы тәннебезне дә әманәт итеп. Ничек без аны менә әманәткә, бу безнеке түгел, бу Аллаһ Тәгаләнеке. Вакытлыча безгә әманәткә бирелде. Ничек без моны кулланабыз? Балалар шулай ук әманәт. Аллаһ Тәгалә бирде безгә, ничек без балаларны тәрбиялибез? Хатыннарыбыз безгә әманәт. Йортларыбыз әманәт. Билгән мал да ничек тотабыз без аны? Шуңа күрә әманәтләрне саклау да, әманәтләргә тугры булу да шулай бит, берәр нәрсә тапшырдылар икән безгә, нәрсә бирелде икән, без ул әманәтне сакларга, тугры булырга бурычлыбыз. Дүртенче сыйфат, монысы шулай ук бүгенге көннең бәласе инде, хифзул фуруҗ, җенси әгъзаларны саклау. Җенси әгъзаларны саклау дигән сүз зина кылмау. Никахсыз нәрсә якынлык кылмау. Һәм Алла Субхану ва Тааля да Коръәндә әйтә, Мөминнәр сүрәсенең менә 5 аятын карасак, кем ул иман әһеле дигәндә, Аллаһ Тааля менә бу сыйфатларны сыйфатлый. Мөмин кешесе нинди була? Менә иман әһеле нинди була? Һәм санап китә. Һәм нәрсә ди? Валлазина хум ли фуруҗихим хафизун. Кемнәр ди иман әһелләре? Алар ди җинси әгъзаларын ди сакларлар ди. Нәрсәдән? Зинадан. Шушы зина фәхишлегеннән. Иллә дә мәгәр кемнәренә ди? Иллә аля әзваҗихим. Хатыннарыннан башка. Ә кемнәр инде исә моннан артыгын эзләсә ди? Шулай бит, хатыннарын башка, любовницалар анда, Алла сакласын, фахишәләрдер, башка төрлеләрнедер, кырыйга йөрүләр анда, хыянәт кылулар. Бу хатыннарга да кагыла шулай ук, иратларга да кагыла. Болар инде ди, Алла сакласын ди, бик зур гөнаһка дучар булалар ди. Алла Субхана Коръәндә әйтә: "Ва ла тaqrabu зина". Зина кылмагыз дими Аллаһ Тәгалә. Зинага якын да бармагыз ди. Ягъни зинага илтә торган сәбәпләрне дә кылмагыз ди. Чит хатыннар белән чуалу, шулай бит. Шаярышу, елмаюшу, алар белән бергә калу, алар белән каядыр йөрү. Якын да бармагыз ди. Менә моннан да куркынычы җәмәгать безнең бүген менә без татар дип сөйлибез шулай бит инде. Мин мусульман димез. Татарларга да ул афәт килде. Башта үзегез, сез миңа караганда яхшы беләсез әле, сез үскән чорда авылда берәр кыз зина кылды икән, шулай бит инде, никахсыз бала тапты икән, ул шушы авылда тора алмый иде, шулай бит. Сез аны миңа караганда яхшы. Ул күченергә мәҗбүр була, яши алмый иде ул. Бүгенге көндә кайберәүләрнең гражданский брак дип никахсыз шулай бит татар балалары да яшәп ята. Никахсыз, зина кылып. Һәм әти-әни ничего, ну яшәп карасыннар. Ну, дөньясы шундый бит, нишләтик инде. Яшәп карасыннар, туры килсәләр, дальше торырлар, туры килмәсәләр, тагын бүтәнне табар. Карагыз, ничек телевизор, ничек шушы пропаганда, фахишлек, бозыклык, западный идеология, кинолар аша, шулай бит, төрле русча әйтсәк, передачалар аша, ничек безнең аңны, менә без татар, мусульман, нинди бай тарихлы, нинди әби-бабалар саф, чиста, кешелекле иде. Ничек тыйдылар, ничек диндар итеп тәрбияләделәр. Позор иде ди, әбием сөйли иде ди. Әби дә, бабай да сөйләде. Эй, улым ди, безнең заманда ди, бер кыз шушындый фәхшлек кылса ди, ул күченеп китә иде. Кеше каршына чыга алмый иде. Ә бүген без гордо шундый, менә торалар әле гражданский брак белән яшәп карасыннар. Карагыз, моннан да куркынычы беләсезме нәрсә? Пәйгамбер саллаллаху әйтте, берәр халыкта ди, өммәттә ике төрле гөнаһ киң тарала икән ди. Шушы халыкка Аллаһы Тәгаләнең газабы киләчәк ди. Берсе ди риба, икенчесе зина. Һәм бүгенге көндә дә күрәбез. Шулай бит? Вроде, әлхәмдүлилләһ, бөтен нәрсә бар. Әмма төрле авыртулар, юл фаҗигаләре, сугышлар, кырылабыз. Байлык вроде бар, но рәхәтлеген таба алмыйбыз. Чөнки Аллаһ пәйгамбер нәрсә диде шушы хәдисендә? Аллаһның газабын көтсен дә торсын диде. Риба, зина. Һәм бишенчесе ди нәрсә ди? Хия абдул басар. Күзне төшерү. Менә бу күзне төшерү дигән сүз шулай ук зинага илтә торган сәбәпләрнең берсе. Алла субхану ва тааля әйтә, Нур сүрәсенең 30 аятендә, Кул ди, Пәйгамбәр саллаллаху әйтергә куша, кемнәргә? Иман әһелләренә. Кул лил муъминина яудду мин абсарихим ва яхфазуна фуруҗахум. Залика азка лахум инналлаһ хабирун бима яснаун. Әйтте иман әһелләренә, кем Аллаһы Тәгаләнең барлыгына, берлегенә ышана икән, инана икән, шикләнми икән ди, күзләрен төшерсеннәр ди. Җенси агъзаларын сакласыннар ди. Күзләрен төшерсен дигән нәрсә шәрә, чит хатыннарга караудан күзләрен төшерсеннәр ди. Бу алар өчен ди хәерлерәк ди. Чынлап та зина бит ул бардың да зина кылынмый. Башта карыйсың, о, моның хатын ничего как, шулай бит, ничего, минекеннән матуррак, моның фигурасы да әйбәтрәк минекенә караганда. Шулай бит, башта күз белән күзәтеп йөрисең, алгы ягын, арткы ягын. Шулай бит инде. Телефоннан карыйсың, һәм шулай итеп аннары сөйләшә башлыйсың, матур комплиментлар әйтәсең. Күз иң беренче һөҗүмне ясый, күз. Аннары икенче һөҗүм, һөҗүм тел. Аннары калган әгъзалар. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә бу сезнең өчен хәерлерәк. Шуңа күрә без, шуңа күрә күз зинасы да бар. Без чит хатыннарны күзләү, ялангач гаурәтле, бу иратларга да, хатыннарга да кагыла. Шулай ук кул лил муъминати ди. Аллаһ Тәгалә дәвам итеп әйтә, иманлы хатыннарга да әйтегез ди. Күзләрен төшерсеннәр ди, җенси әгъзаларын сакласыннар ди. Бу иратларга да кагыла, хатын-кызларга да кагыла. Хатыннарга да ярамый чит ирләр белән сокланырга. Чөнки бу зинага илтүнең бер сәбәбе булып тора. Һәм алтынчысы кулларыбызны кешеләргә зыян кылудан саклау. Караклык, кыйнау, сугу, кул белән, тән әгъзалары белән инде җәбер золым кылу. Пәйгамбер саллаллаху сорадылар бит. Кем ул мусульман дигәч, нәрсә диде? Мусульман шулдыр диде. Аның теленнән дә, кулыннан да зыян күрмәсләр ди. Әгәр дә телебез белән кешенең намусын пычратып, бер гаепсезгә аны гаепләп, шулай бит, аны хурлап, телебез белән дәрәҗәсен төшереп, телебез белән аны пычратып йөрибез икән, бездән зыян килә. Кулыбыз белән шулай бит, бер гаепсезгә ниндидер донос ясабыз икән, аның әйберен урлыйбыз икән, кыйныйбыз, талыйбыз икән, без инде нәрсә, шушы кем ул хакыйкый мусульман дигән шушы сыйфаттан чыгабыз. Һәм җәмәгать карагыз, әгәр дә шушы алты сыйфатны уңай ягын гына булдырып, шулай бит, кулыбызны да кешегә зыян китерүдән сакласак, күзебез белән дә рөхсәт ителгән хәләл җиргә генә карасак, җенси әгъзаларыбызны да зинадан саклыйбыз икән, гыйффәтле булабыз икән, целомудренный. Әманәтләребезне дә сакласак, тиешле урыннарына җиткерсәк, тиешле итеп алып барсак, килешүләребездә торсак, сөйләгәндә дә дөресен сөйләсәк, Пәйгамбер саллаллаху алейһи нәрсә сез җәннәтне гарантияләм ди. Шуңа күрә менә бу сыйфатларны начар ягын булдырмый, уңай ягын булдырсак, Пәйгамбер саллаллаху нәрсә диде? Җәннәтне диде. Бу авыр җәмәгать. Әмма без моны дәвалый алабыз ничек? Шушы дин белән, иман белән, күңел ихласлыгы белән, динебезне менә монда күңелгә кертеп, тышкы кыяфәт белән генә түгел, ансы бик җайлы. Ә менә монда күңелебезгә салып. Шуңа күрә Аллаһ субхана ва тааля безгә ныклы иман бирсен ие, Аллаһ Тәгаләдән ярдәм сорыйбыз. Тауфигын, һидаятын безгә иңдерсен иде. Һәр вакытта да дөресен сөйләп, вәгъдәләребезне үтәп, тапшырылган әманәтләрне үтәп, зиналардан, башка төрле фәхешлекләрдән саклап, кулыбыз белән дә, телебез белән дә кешеләргә зыян китермичә яшәп, бу дөньяда да бәхет-сәгадәткә ирешеп, һәм инде ахирәттә дә җәннәтле булып, хакыйкый мусульманнар булып яшәргә насыйп итсен. Акулю каули хаза ва астагфируллах ли ва лакум мин кулли занбин фа иннаху хуал гафурur рахим.